Үшпочмак тигезсизлиги теоремасын кулланып, мәсьәләләр шешүгә күчәбез. Беренче бирим. Тигез янлы үшпочмакның периметры 25 см-га, ике ягының айырмасы 4 см-га тигез. Тышкы почмакларның берсе кысынкы. Үшпочмакның якларын табыгыз. Мәсьәләнең шарты буенча берилгән ABC үшпочмагының периметры 25 см-га тигез дип берилгән, ике ягының айырмасы 4 см-га тигез, бер тышкы почмагы кысынкы. Эшне шуннан башлыйбыз. Мәсьәләнең шарты буенча бер тышкы почмагы кысынкы диелгән. Димәк, эчке почмак җәенке дигән сүз. Тигез янлы үшпочмакта бары тик түбәсе янындагы почмак кына җәенке булырга мөмкин. Димәк, бу почмагы 90 градустан зур, ягъни җәенке дигән сүз. Һәм ABC үшпочмагы берилгән үшпочмак тигез янлы дип бирелде. Димәк, AB һәм BC яклары тигез була. Икенче шарт буенча ике ягының айырмасы 4-кә тигез. Ягъни зуррак почмакка каршы зуррак як ятканлыктан AC ягы безнең калган ике яклардан зуррак килеп чыга. Димәк, AC ягы AB кушам 4-кә тигез. Ягъни AC ягы AB ягыннан яки BC ягыннан 4 см-га зуррак килеп чыга. Шулай ук мәсьәләнең шарты буенча үшпочмакның периметры 25 см-га тигез дип бирелгән. Периметр исәпләү формуласы буенча ABC үшпочмагының периметры AB кушам BC кушам AC-га тигез. AC-ны AB кушам 4 белән алыштыра алабыз. BC үз чиратында AB-га тигез. Һәм нинди тигезлек килеп чыга? AB кушам AB, ягъни BC урынына AB-ны язабыз. AC AB кушам 4-кә тигез булды. Һәм шушылар барысы шарт буенча 25-кә тигез. Бер үзгәрешле тигезләмә килеп чыкты. Бу тигезләмәне шишсәк, 3AB тигез була 25 алам 4, 3AB тигез була 21, AB 21-не 3-кә бүлсәк 7-гә тигез. Димәк, тигез янлы үшпочмакның AB ягын таптык. AB һәм BC тигез, димәк, BC шулай ук 7-гә тигез килеп чыга. AC ягы AB һәм BC якларыннан 4-кә зур. Димәк, AB ягы 7 кушам 4-кә тигез, ягъни 11 см килеп чыга. Димәк, җавап AB һәм BC яклары 7 см, AC ягы 11 см-га тигез. Икенче бирим. Тигез янлы үшпочмакның ике ягы 8 см һәм 2 см булса, өченче ягын табыгыз. Мәсьәләнең шартында үшпочмакның нигезе 8 см, я булмаса 2 см. Шулай ук ян ягы 8 см яки 2 см булырга мөмкин. Бу турда шартта әйтелми. Димәк, мәсьәләне шиша башлаганчы, безгә кайсы ягы берилгәнен төгәл белергә кирәк. Моның өчен үшпочмак тигезсезлеге турындагы теореманы куллану җитә. Ягъни үшпочмакның һәр ягы калган ике ягының суммасыннан кечерәк. Берилгән үшпочмак тигез янлы. Димәк, ике шарт тикшерү җитә. Беренчесе, AB ягы AC һәм BC яклары суммасыннан кечерәк. Һәм икенче шарт, AC ягы AB һәм BC яклары суммасыннан кечерәк. Ике очракны да аерым тикшерик. Ягъни AB һәм BC яклары 2 см булсын, AC ягы 8 см булсын. Ул очракта үшпочмак тигезсезлеге турындагы теореманы кулланып һәр ягын тикшерсәк, 2 кечерәк 8 кушам 2, ягъни дөрестән дә 2 10-нан кечерәк шарт үтәлә дигән сүз. 8 кечерәк 2 кушам 2. Ягъни 8 4-тән кечерәк түгел. Димәк, үшпочмак тигезсезлеге турындагы теорема үтәлми дигән сүз. Нәтиҗә ясап, мондый үшпочмак була алмый дип әйтә алабыз. Икенче очракка күчик. Ул очракта AC-ны 2 см, AB һәм BC-ны 8 см итеп алыйк. Үшпочмак тигезсезлеге буенча тикшерсәк,
2 kişirek 8 kuşam 8, dürüstten de 2 16'dan kişirek. 8 kişirek 2 kuşam 8, dürüstten de 8 ondan kişirek. Demek, işpışmak tegisizligi turundagı teorema ikinci şartta ötele degen söz. Netice hesap şunu aytırga mümkün. Demek, atsı yağı 2 cm, abı hem batsı yakları 8 cm-ga tegiz bola. İşpışmak tegisizligi teması boyunca praktik dersimiz tamam. Kelesi şıraşularga kadar. Sağ bolunuz.